Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Әссәламу алейкум, кадерле милләттәшләрем, кадерле дин кардәшләрем. Бүген 30 сентябрь, менә без э, килдек Арча районы Шура авылына. Август ахырында сезгә мөрәҗәгать иткән идек, менә шушы авылның имамының йортында фаҗига булган дип. Менә бүген без шул урында басып торабыз. Аның яшәгән йорты, бөтен сарайлары, мунчалары янып беткән иде хәзрәтнең һәм инде сездән шулай Алланың ризалыгы өчен сораган идек матди ярдәм. Дөресен генә әйткәндә, берничә 100 мең акча җыйсак, инде тәрәзә булса да, түбәсе өчен булса да, дип уйлаган идек, Аллаһның рәхмәте яусын, бер шулкадәр менә изге догада барыгыз өчен дә 2 миллион сум акча җыелды безнең мөрәҗәгать аша гына. Аллага шөкер, авылдашлар, туганнар, хәзрәтнең хезмәтен, ихласлыгын белгән милләттәшләребез шулай ук 2 миллионга якын үзләре акча җыеп биргән. Менә бүгенге көндә безнең шушы 4 миллион акча белән без э, кереп киттек. Менә Аллаһ насыйп итсә, шушы 2 атна эчендә без түбәгә менеп җитәбез, Аллаһ насыйп итсә. Менә диварлары күтәрелә, үзегез күрәсез. Аннары соң инде октябрь ахырына безнең түбә ябылып, без эчкә керергә тиеш, иншалла. Һәм инде быел, Аллаһ насыйп итсә, хәзрәтнең абыстае бәлешләрен пешереп, чәйләрен куеп, безне инде өй туенда, иншалла, көтәргә тиеш дип өметләнәбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне ярдәменнән ташламасын. Э, чыннан да бик зур ярдәмнәр күрсәттегез. Ил төкерсә күл була дигәнне менә моны без аңладык, күрдек. Шуңа күрә һәрберегезгә дә кем күпме биргән булса, кем изге догада булса, Аллаһның рәхмәтләре яусын барыгызга да. Аллаһ Тәгалә яшәгән тормышларыгызның, тапкан мал-мөлкәтләрегезнең, үстергән бала-оныкларыгызның бәрәкәтен бирсен. Иншалла, менә халык, милләтебез шулай безне изге, хәерле эшләрдә ярдәм итеп торганда, беләсезме, канатланып тагын да эшлисе килә. Шуңа күрә, иншалла, киләчәктә дә шулай авырлыкка тарыган, бәлагә тарыган кешеләргә ярдәм итеп, ярдәмләшеп яшәргә насыйп итсен. Исән, имин булыгыз. Әле алга таба тагын шулай хисапларыбызны, отчетларыбызны биреп торырбыз. Алланың рәхмәтендә булыгыз. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.